стучится. Праздник нам приходит, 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 праздник нам приходит. Праздник скорей, праздник оглянись, праздник нам стучится. Esenlerimiz, sağlarımız, selam sizge Moskovdan, Moskovning naq o'zagidan endi tanib olgansizdir. Bu Qizil Maydon. Mening ortimda o'rnashgan Spas Manarasi yangi 31 dekabr kuni butun il bilan naq mana shu soat bo'yicha sanaymiz yangi yil jetganini, lekin shundir haliga onun tirasida o'tlar yo'q. Onun qarov mana shu maydonda yangi maydonda o'tlar bek ko'p, butun maydon balqib tura. Shu maydon ham Moskovning yangi yilga nechik hozirlanganini shu reportajda ko'rsatashakman. Agarda 31 dekabr bugun bo'lsa, endi Moskov bugunlik yangi yil bayram etarga hozir. Biz siz bilan esa qo'zg'aldik. Biride rizqning neyin degene türleri yok. Çubureki de var, churros da var, tegisi var, manası var. Lekin eli adım sayın satılan ya şu şunday hikmetli işimlik ol atala Glintwein dip. Glintwein'nin iki türü var. Alkogol kuşulganı hem alkogol kuşulmaganı. Hazır indi sorav tuarga mümkün. Senin kolunda abzı neyin de işimlik. Manası ise sır bulup kalsın cemaat yeme. Çünkü alkogolsüz bolsa hiç kızık tügül iken diyersiz. Alkogol var diysem oy neydi naşar kişi iş gününde Qizil Maydonda alkogol içip yürüysün deyip şilteleyeceksiniz. Baribir gayip tabuşçular bulur, şuna göre sır bulup kalsın. Hazır ise men içip qarayım hali, dürüstten de təminli miken yok miken. Mene operator da benim aldı, edemine biz şakışabız. Ballı. Siz Glintwein'in nerse ekenligi bilen tanış miken yok miken? Bu yasala vino negizinde, mında şulay qoşula koris, mında qoşula aflisun hem başka türlü təmletkişler. Şuna göre mınday işimliklerini işip koygaç, dünyalar da yemelenip kite, Qizil Maydon da qızılıraq bulup görüne cemaat. Biz sayahatimizni devam etdik. Hazır Qizil Maydonga tiralib deyarlik turgan Manij maydonuna ko'chamiz. Manij maydonu qarşındagı bu territoriya işlengen zamanında hatırlaysızmı Голубой огонек на Шаболовке бар idi. Hazır da ko'rsatildi, lekin tegi vaqtda ol bek populyar edi. Mening ortimda naq mana shu Moskovdagi Shabolovka bashnyasi, аны ikkinchi turli Shuxov bashnyasi deb ataylar. Qarshi yoqda mana bunda o'rnashgan ham ko'rsatilgan televizorlar tegi zamanda ничегрек uyushtirilgan ham ko'rsatilgan әлеге новогодний Голубой огонек на Шаболовке. Монда территория буйлап алар барлыгы берничә берәү генә түгел. Күрәсезме, хәтта шкафта совет чорында ничек булган безнең әби бабайлар, әтиәниләр ничек каршы алганнар. Менә барысы да шул килеш, шул рухка, шул чорга безне күчереп эшләнгән. Голубой огонек 1962 елдан эфирга чыга. Башта ул ял көннәрендә күрсәтелә. Аннан соң бәйрәм көннәрендә һәм яңа елда гына. Бәйрәм тамашасы баштарак дөрестән дә Шаболовка урамындагы телецентрда төшерелә. Хәзерге заманда съемкалар башка урынга күчсә дә, яңа ел тамашасының исеме искечә кала. Новогодний Голубой огонек на Шаболовке. Маниж мәйданыннан берничә мизгелгә күчик Шаболовка урамына. Әйткәнем бит Новогодний Голубой огонек на Шаболовке дип. Инде мен менә шушы урамда һәм минем артымда нәкъ менә шушы Шухов
башнясы. Әлеге башня турында мен берничә сүз әйтеп алган идем. Останкино манарасы төшергәндә. Ни өчен гомумән төзелгән соң Останкино манарасы? Башта Мәскәүдә төзелә Шаболовка. Хәтерлисезме? Новогодний голубой огонек на Шаболовке. Менә шул Шаболовка манарасы 1930 елларда төзелә һәм Мәскәү шәһәре һәм Мәскәү өлкәсендәге радиоприемникларга сигнал җибәрер өчен. Ләкин сугыштан соңгы елда җиңү килгәч, илдә радиоприемниклар һәм телевизорлар саны арта. Ләкин Шаболовка манарасының көче һәм сигналлар җибәрергә куәте җитми башлый. Һәм шуннан соң 1960 елда нигез салалар нәкъ менә Останкино манарасына. Бу телевизион манараның инде аңлашылганча ике төрле атамасы бар. Кемдер Шуховская, кемдер Шаболовская башня дип атый. Мен өчен Шухов дим, чөнки әлеге башняны уйлап тапкан кешенең фамилиясе Шухов. Әни өчен Шаболовка, чөнки Шаболовка урамы. Мәскәү буенча барлыгы 4000 яшәүче төрле дәрәҗәдәге утлы иллюминациялар урнаштырылган һәм быелгы үзенчәлеге исә барысы да менә шушы ут бөркелеп торган бөтен бизәкләрдә исә энергияны саклаучы лампочкалар, утлар урнаштырылган һәм алар искеләренә караганда 10 тапкырга якын утны экономияле икән. Менә шушында шулай сакчыл караш бар Мәскәүдә. Илебезнең төп кибете бу. ГУМ – Государственный универсальный магазин. Иң кәттә кибетләр шушында бер урында урнашкан. Монда һәр кибетнең үз чыршысы бар. Һәр кайсы үз тематикасына туры китереп бизәгән. Мин монда игезәк сыңарымны да очраттым. Карагыз, икебез дә зәңгәр курткадан, икебез дә капюшоннан. Кызыл мәйданга алып чыга торган Никольская урамы яңа елда гына түгел, ел әйләнәсе балкый. Туристлар иң күп йөри торган урам бу. Мәскәү Кремль төбендә диярлек тулы бер демократия. Әйтик, килеп кердек шушындай бер кибеткә. Менә монда кофе автоматлары бар. Син кофены ясыйсың, аннан соң барып түлисең. Мәсәлән, анда автоматлар бар. Ягъни, әгәр дә түләмәгән очракта да беркем сине тоткарламый. Тотасың да чыгып китәсең. Ләкин бит инде намус дигән нәрсә бар. Әгәр дә түләмичә китсәң, сине вөҗдан газабы интектерергә мөмкин. Шуңа күрә менә монда хәтта слойкалар да бар. 29 сумга слойка. Күз алдына китерәсезме? Монда шуңа күрә менә шушындый хикмәтле демократия утраулары бар әле Мәскәүдә. Шуңа күрә бу сөенергә бер сәбәп җәмәгать. Әйдәгез сезнең менә шушы бергә шәкешик демократия хакына. Менә Мәскәүнең яңа ел урамнарыннан барганда шундый хис була, әйтерсең, монда рестораннар, кафелар арасында конкурс оештырылган. Янәсе кем матуррак һәм купшырак бизәр. Менә карагыз, менә монда хәтта кызыл төстәге чыршылар да бар. Исең акылың китәр. Монда күпме фантазия кертелгән, күпме акча. Менә күрәсең, менә шушы ресторанның да керү урынында шундый матур чыршылар тора. Төрле бар. Монда кайдыр пальма белән бизәп куйганнар, пальма белән аралаштырып. Менә монда тагын ниндидер бер бу Кытай рестораны микәнсең, менә моның өстендә күрәсең шундый шарлар бар. Һәм бу юк Сингапурныкы икән. Һәм каршы ала кешеләрне менә шушындый мәче, кулын болгап тора торган. Яңа елда Мәскәү бөтенләй башка кыяфәткә керә.
Мәскәү чыршыларының шундай үзенчәлеге бар. Беренчедән, алар Мәскәүдә бик күп, икенчедән, менә шушындый зур чыршыларның теге яки бу чыршының спонсоры бар. Әйтик, менә минем артагысы без хәзер Пушкин мәйданында торабыз. Менә бу чыршының спонсоры дип әйтик, ул да булса Аэрофлот. Пушкин мәйданыннан ярак китә алмадык. Менә минем артымда күрәсезме, шундый гүзәллек нәрсәгә охшаган. Мин исә Кар патшабикәсенең сараена охшатам менә шушындый бинаны. Чынлыкта исә монда урнашкан Пушкин рестораны. Бу Мәскәү рестораннарының бер символы булып тора. Инде җирле халык монда бөтенләй дә йөрми, монда туристларны китерәләр. Беренчедән бәяләр тешләшә, икенчедән исә белмим. Күптән түгел ялгышмасам, H-гә язылган бер кешенең күргән идем Мәскәүгә килеп шушы ресторанга килүе һәм анда ниндирәк бәяләр булуы турында. Дөрестән дә җәмәгать, әгәр дә Мәскәүгә килеп, ул бит менә Мәскәүгә киләсең икән, ул нинди бер истәлек булырга тиештер инде ул. Монда гадәти бер кафега кирсәң, син аны истә дә калдырмыйсың. Әгәр дә мәгәр Пушкин кафесына килеп, ниндидер зур суммага ашасаң, сиңа ул беренчедән зур бер истәлек булып калачак. Беренчедән мин чыннан да Пушкинда ашадым дип. Икенчедән нәрсә ашаганыгыз һәрбер валчыкка бер төгелә кадәр истә калачак. Мәскәүдә тагын бер хикмәтле агачлар бар. Менә шушындый гирлянд рәвешендә. Алар Мәскәүнең төрле шәһәрләрендә күчеп йөриләр дип әйтәмез. Әйтик, бер елны аларны Арбатта очратырга мөмкин, башка елны башка җирдә. Бүген исә менә шушы Горький исемендәге МХАТ каршында. Кышында, җәендә бер төсле дип әйтәләр бит чыршы турында. Ләкин бу агачлар турында алай дип әйтеп булмый. Чөнки кыш көне аларны гирлянда белән бизиләр. Яз көне исә гирляндаларын салдырып, аларга сакура чәчәгенең яфракларын һәм чәчкәсен иләләр. Һәм 9 майга исә ул чәчәк ата торган сакура кыяфәтенә керә. Менә шундый хикмәтле агач бар Мәскәүдә. Яңа елга дип җәмәгать транспортында бәйрәмчә киенеп куйган. Киләсе ел көнчыгыш календаре буенча елан. Бу символны Мәскәү урамнарында еш очратырга мөмкин. Әйтик, шушы ресторан каршында адәм белән һаваны аздырган елан мотивын чагылдырганнар. Кимерелгән алмалар әнә ничаклы күп. Сезгә ничектер? Миңа мондый креатив караш ошый. Бәйрәмчә бизәлгән Мәскәү буйлап сәяхәт итәбез. Шуның белән тәмам бераз гына да булса сезне менә шушы яңа ел атмосферасына чумдыра алганмын икән. Димәк, мин максатыма ирешкәнмен дигән сүз. Әгәр дә менә шушындый репортажны әзерләргә мөмкинлек тумаса, бәлки мин үзем дә чыкмаган булыр идем. Чөнки уйлыйлар, Мәскәүдә яшәүче кешеләр алар көндә Кызыл мәйданда йөриләр дип, көндә мәсәлән менә каршымдагы Ленин мавзолеена кереп Ленинга баш ияләр дип уйлыйлар. Юк, җәмәгать, бу ялгышлык. Менә әгәр дә кунаклар килсә Мәскәүгә, аларны алып чыгасы булса, менә шул очракта гына без Кызыл мәйданга чыгып керергә мөмкинбез. Шуңа күрә әйтче проектны һәм сезгә хөрмәтле тамашачылар, мин бит сораштыру үткәргән идем, күрсәтимме репортажны? Күрсәт дидегез. Шуңа күрә чыктым, төшердем, күрсәттем. Яңа елга исә санаулы көннәр калып бара, якын дусларыгызга матур сүзләрне, ихлас теләкләрне язып калырга ашыгыз. Мин исә якынлашып килүче яңа ел белән сезне инде алдан ук тәбрикләп куям. Киләсе елда да бергә булыйк, әйтче белән бергә булыйк, бердәм булыйк, дуслар.